Тапшыруны дәвам итәбез һәм экраннар алдына Яңа Кулатка авылында туып үскән, бүгенгесе көндә Иске Мастяк авылында гомер кичерүче якташыбыз Алиева Галия Дәүләтшевнаны чакырып калабыз. Бүген аңа 43 яшь тула. Матур туган көне белән һәм узган гүзәл әниләр бәйрәме белән дә ихластан котлап иң җылы теләкләрен Зөрекли авылыннан өлкән кызы Абайдуллиннар гаиләсе Гөлия, кияве Ринат, оныклары Эльвина һәм Эмилия, кодагыйсы Роза Фәритовна һәм кодасы Абдрашид Абдулхаевич котлыйлар. Әни, барыбыз өчен дә ул иң яраткан кеше. Бар дөньяда да бары бер генә булган олуг зат. Ул безгә гомер бирде һәм без бәхетле булсын өчен бар гамәлен кылды. Әни, һәр баланың беренче кыюсыз адымнарын ясаган чакта яратып әйткән матур сүзе. Әни, авырсынып, ләкин бик яратып һәм тырышып иҗикләп укыр өчен җыйган беренче сыйныф укучысының сүзе. Кемне соң беренче итеп күрә һәм ишетә бу дөньяга килгән сабый? Әлбәттә, әнине. Әнинең тавышы назлап бишек җырларын көйли. Әнидән нәрсә ул яхшы, нәрсә ул кыйты, явызлык һәм дөреслек төшенчәләрен беләбез. Әни кеше һәр чак баласы янында. Авыр мизгелләрендә дә, кәеф төшенкелегендә дә, шатлыгында да ул гел янәшә. Әни иңенә башын куеп, җылылыгын татырга гына ни җитәсең. Әни ул төннәрен йокламаган фәрештә. Хәтердә минем, беренче сыйныфка зур бантлар бәйләп, кулымнан тотып, минем куркуларымны таратып, мәктәпкә иткән мизгелләре. Әни минем янәшәмдә гел булды. Дуслар белән мөнәсәбәтләр булдырырга, кирәк чакта киңәшләр бирергә дә ул янымда иде. Әни бүген дә бар хаталарымны гафу итеп, дөрес юл күрсәтергә ашыга. Син күрмәгәндә генә күз яшен сөртеп алып, йөзеңә карап елмая. Әниебез безнең иң гүзәлләрдән дә гүзәле, кадерледән дә кадерлесе. Котлыйбыз әни туган көнең белән. Шын йөрәктән рәхмәт җиткереп. Килсә әгәр хәлләремнән минем бар галәмне бирер идем сиңа китереп. Нинди сүзләр табык котлар өчен, ничек сиңа сөйәм диек. Я бер Аллам, озын-озак еллар иркәләп әни дип тәшиек. Алтындай син безнең әнкәебез. Котлы булсын матур бәйрәмең. Җырга үреп сиңа тапшырабыз изге теләкләрнең бәйләмен. Кадерле кодагыебыз, котлы булсын гүзәл бәйрәмнәрең. Алда да бары саулыкка төренеп, якыннарың янәшәсендә бәхеткә күмелеп яшә. Котлы булсын кодагый матур туган көннәрең. Бу җиһанга аваз салып шатланышкан мәлләрең. Исән имин гел бәхеттә аралашып яшиек. Кадерле кодагый диеп озак еллар дәшиек. Кадерле Галия апа, якыннарыгыз юллаган матур теләкләрне шундый ук күркәм җыр дәвам итә. Бәхетле булыгыз, туган көнегез котлы булсын. Исән сау йөрер дисең, уйымда да күңелдә дә яши бит синең исән. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән берәм. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомерең. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомерең.
яшьләреңне. Мин телим синең һәр вакыт елмаеп яшәвеңне. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән-бере. Телим изге теләкләреңне, озын булсын гомере. Бүләк итәргә дип сузам матур чәчәк бәйләме. Мин яратам сине, әни, котлы булсын бәйрәме. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән-бере. Телим изге теләкләреңне, озын булсын гомере. Туган көнем белән әни, кадерлем бердән-бере. Телим изге теләкләреңне, озын булсын гомере. Телим изге теләкләреңне, озын булсын гомере. Озын булсын гомере. Алга таба дәвам итәбез. Галия Дәүләтшевна Алиеваны игеләтә гомер бәйрәме белән тормыш иптәше Илзар Гаязович, кызы Гөлнара, яңа палаткадан әнисе Рәшида апа ихластан котлыйлар. Сөекле хатыным, бүген синең гүзәл бәйрәмең. Менә инде әкрен генә без синең белән матур пар, тулы бер гаилә булып, тату гына балаларыбызны үстереп яшибез. Бер генә мизгелгә дә үз гомеремдә сине яр итеп сайлаганыма үкенгәнем юк. Киресенчә, Аллаһыма мең рәхмәтләр әйтеп яшим, сине миңа терәк итеп биргәнгә. Яратам дигән сүземне кабатлыйм кат-кат бүген. Аяз булсын гомереңдә һәр вакыт синең күгең. Рәхмәт җаным, сөяр өчен биргәнеңә дәрт миңа. Туган көндә бүләгем тик зур мәхәббәтем сиңа. Синдәй тормыш иптәшләре меңнәргә тик бер була. Минем кебек бәхетлеләр дөньяга сирәк туа. Күз тимәсен гаиләбезгә, тигез гомер язылсын. Юлыбызга бары бәхет, бары шатлык агылсын. Кадерле әнкәем, мин әлегә бәләкәй, олы теләкләр теләргә хәлдән килми. Тик шулай да без сине бик нык яратабыз. Әнкәебез безнең, газизыбыз, котлы булсын туган көннәрең. Исән-имин яшә әткәй белән, имин уссын һәрбер төннәрең. Кадерле кызым, шөкер, акыллы да, уңган да, сабыр да, тыйнак та кызым син. Безне бәхетле кылып, күркәм оныклар бүләк иттегез. Аларга карап шатланып туя алмыйм. Галиям, киләчәктә дә бер авыздан матур гына, тату гына яшиек әле кызым. Бәхетең мул, саулыгың нык, иманың камил булсын. Матур гына елмаясың, уфтанмыйсың кайгыда. Ирешсен бар теләкләрең якыныбыз дөньяда. Галиябез алтын безнең. Илсурым, бер үк сакла. Сиңа ышанган без идек, ышануларны акла. Мең-мең шәшкә бүләк итсәк, бер көн шиңәрләр алар. Шуңа сиңа бүләк итик сиртелми торган җырлар. Кадерле Галия Дәүләтшевна, күркәм җыр бәйрәмегезне бизәп, күңелегезне күтәрсен. Бәхетле булыгыз. Ул минем әнием, ул
nazlı gülkəyim, iң yakın kişimsin, en iyim canımsın. Tırmışta uğrının gel türde eniyim, algınıda boşuyem, mayağım seni minim, iň yaktı kıyaşım, iň nazlı gülkəyim, iň yakın kişimsin, en iyim canımsın, iň yaktı kıyaşım, iň nazlı gülkəyim, iň yakın kişimsin, en iyim canımsın. Üzüp jittin deyip muңayıma eniyim, hamanda mine senin şulun eni bebiyin, iň yaktı kıyaşım, iň nazlı gülkəyim, iň yakın kişimsin, en iyim canımsın, iň yaktı kıyaşım, iň nazlı gülkəyim, iň yakın kişimsin.